Каршыбыздагы ялкын җыр ансамблен сәләтле милләттәшебез Айсел Максут кызы җитәкли. Чыннан да ялкында янып торган дәртле чибәркәйләр төркемендә төрле милләт вәкилләре катнаша. Иң мөһиме татарлар бар. Татар телен өйрәнү юлының кыскасы җырлар аша ята. Җырларны ятлый башлагач, тел дә ачыла башлый ди Айсел ханым. Ялкынын оештыру максаты Казахстандагы яшьләренә татарлык белән кызыксындыру, шулай ук татар булу белән курарлану һәм мин татар дип әйтергә модна булып бишен кирәк. Ялкын ансамбле 2018 елда барлыкка килә. Алар репертуарында татар халык җырларыннан кала заманча җырларда байтак. Чыгыш барышында кулланылган барлык бию алымнарын үзләре уйлап табалар һәм үзләре сәхнәдә куялар. 2020 елда Айсел ханым яңа ансамбль кора. Бу юлы балалар өчен. Нурсултанга кешегә 7 ел узды. Бу көнгә мине дигән кызыбыз үсеп бара. Аны Йолдыз балалар группасына алып килдек. Аннан соң якынрак танышкач, Айсел Максутовна мине ялкын ансамблена чакырды. Где-то как подружка может подсказать, какие-то отдельные советы дать. Благодаря Айсель Максутовне мы участвовали в международных конкурсах и выиграли первое место. Поехали в Россию, в город Тобольск. Она дает огромное количество теплоты, сеет здесь взаимопонимание между всеми участниками группы. Также всегда поможет в любой ситуации, и морально, и как-то, возможно, и физически. Моң белән бергә җир шарын әйләнеп чыккан Айсел Ергарина илһамны төрле халык йолалары, көйләре аша ала. Илаһи зур һәм тарихи биналар да аны иҗади көч белән туендыра. Табигый моңлы тавыш исә Айсел ханымга буыннар аша күчкән. Айселнең тавышы минем әтиемнең тавышына ошатам. Безнең әтинең нәселдә бөтенесе дә җырлыйлар иде. И менә моңлы җырлыйлар иде, шундый матур. Айсел Максут кызы җәмгыяти хезмәттән кала үзенең төп эшендә Казах Милли сәнгать университетында белем бирә. Шулай ук аның үз вокал мәктәбе дә бар. Музыкаль мәктәптә мөгаллим шәкертләрен тавыш куярга, дөрес суларга, матур җырларга һәм башка төрле музыка серләренә өйрәтә. Музыка минем өчен барысы да. Ул минем җаным, ул минем гомерем, ул минем сулышыгым. Музыкада минем укучыларым бар, улар минем сәләтлек балаларым. Бүген килгән укучы җирле музыкаль төркем җитәкчесе, шулай ук ул фортепиано, гитара коралларында да оста уйный. Үзе профессиональ җырчы булуына да карамастан, Айсел ханым дәресләре аның өчен яңа сулышка тиң. Менің негізгі мамандығым музыкалық театр әртісі. Біздің қойылымдарда жалғыз драмалық қойылым емес, музыкамен бірге қойылады. Ал біздің мұғалім Айсел Максутовна сол ән айтуды ғана емес, сол халыққа қалай жеткізу керек, соның барлығын үйретеді. Сол себепті өзінің бір жақсы жағы деп есептеймін. Айсел Ергаринаның зур хыялы дөньяның һәрбер опера сәхнәсендә җырлау һәм үзенең киләчәк эшен Нур-Султан опера театры белән бәйләү. Әлбәттә, ялкын йолдыз ансамбльләрендә яңа үрләргә әйдәп бару. Безгә бары тик уңышлар телисе кала. Таңсылу Насырова, Татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казахстан.